Xayrlı kech efirde bizde qonaqta sahifesi yoz яңарыш яшелләнүче. Язга чыгу белән һәркем тирәюнен җыештыра, төзекләндерә, тәртипкә китерә башлый. Авыл хуҗалыгында язгы кырышлар старт ала. Алда торган мөһим мәсьәләләр турында сөйләшү максатында без бүген кунакка район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллины чакырдык. Хәерле кич, Рамил Хәмзәвич. Хәерле кич. Рамил Хәмзәвич, бу ел яз үзенчәлекле килде. Соңгырды дип әйтсәк тә була. Район авыл хуҗалыгы формированиеларында эш ничек башланып китте? Язгы кырышлар турында сүз. Ел бик үзенчәлекле булды, бик салкын кыш, бик карлы булды, бик каты курккан инде, бик сулар күп булыр дип. Ләкин Аллаһның рәхмәте киң, су инде күбесе басуларда дым буларак ятты. Бу әлбәттә бик куаныч, бик матур уҗымнар да чыкты, бик зур югалтулар юк. Язгы эшләренә килгәндә чыннан да инде бик зур әзерләнү белән авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүчеләрбез, бизнес структураларыбыз кирип китте. Безнең инде зур инвесторларыбыз булсынмы, кичә фермерларыбыз булсынмы, бүген Аллаһка шөкер инде һәрбер хуҗалыкта бик зур эшләр бара. Әзерләнү эшләре дә бик яхшы булды. Бүген инде 12 мең тоннадан артык орлыклар алынды. Һәм инде азакынчы елларны бик күп игътибар бирәбез югары репродукция орлыкларга. Менә бу сезонга да 1200 тонна алына. Шулай ук ашлама белән эшләү. Әйтик, безнең инде уңай күренеш әле 5 ел элек кенә 30-35 килограмм шу актив матдә керткән булсак, быел инде ул 85-кә кадәр барып җитә. Бер яктан инде әлбәттә бу теге ашлама инде кемдер зыян дип әйтә, ләкин безнең туфракка, ач туфракка известкование булсынмы, ашлама кертү булсынмы, әлбәттә әле бу мәсьәләдә без инде әлбәттә файдалы. Күләмгә килгәндә инде безнең 50 меңнән артык майданга чәчү эшләрен алып барырга кирәк. Бүгенге көндә инде менә токландыру эшләре тамамланды дип әйтергә була, инде чәчү эшләре башланды, 4 мең гектар җирдә инде чәчү эшләре башланды. Әйткәнемчә 50 мең гектарның инде безнең шул 30га якын инде безнең бөртекле культуралар була, 15 мең техник культуралар һәм инде азык культуралар да утыртыла. Азакынчы елларны мөслимгә шулсы хас, без инде күбрәк техник культураларны кертәбез, әйтик, рапс булсынмы, камбагыш булсынмы, быел менә чөгендер чәчелә, люпин, башка төрле культураларны кертү, бу әлбәттә инде хак яхшы булу сәбәпле һәм инде табыш алу сәбәпле бу шушы культураларны кертеп барабыз. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, инде быел әйтергә кирәк, әзерләнү начар булмады. Иң мөһиме шул, азакынчы елларны техника тулайым яңартылып бетелде. Бүген Мөслимдә бер генә иске техникада эшли торган агрофирмалар юк дияргә була. Чыннан да менә Август компаниясе булсынмы, быел бик күп инвестиция кертте. Чыннан да шушы 2-3 ел эчендә техникага почти 3 миллиард сумлык техника алынды. Быел да алар 500 миллионга якын техника алдылар. Шунысы куандыра, үзебезнең күп еллар эшләп килгән Туган як бик күп инвестиция, 500 миллионга якын инвестиция кертте. Әле быел да менә яңа комбайннар, яңа чәчү комплекслары кайтты. Илгиз Исламов үзенең техникасын яңартып эшләп бара инде. Шуңа күрә менә бүген эшләп килгән Намус агрофирмасы шулай ук яңа техника белән, яңа технология белән быел чөгендергә кирип китәләр. Шуңа күрә үзебезнең кеше Нуритдинов, Аюповлар, Авзаловлар, аларның тоже шулай ук техникалар яңартып, яңа техника кайтып, бүген инде Аллаһка шөкер, басуларыбызда бик матур эшләре башланды. Шуңа күрә без өметләнәбез, әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, шул 15-20 көн эчендә без инде чәчү эшләрен тәмамлап, инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, яхшы уңыш алырга мөмкинлегебез бар. Үзебезгә зур максат куйдык. Район 200 меңнән дә ким булмаган икмәк үстереп, республика алдынгылар дәрәҗәсендә барырга тиеш дип уйлыйбыз инде. Рамил Хәмзәвич, ел сайын районда хөкүмәт программалары хисабына зур күләмле эшләр башкарыла. Менә бу ел районыбызда ничә программа гамәлгә ашырыла? Чыннан да без инде президент программасы дибез. 40-ка якын программа республика буенча бара инде. Безнең инде район төрле елларны төрлечә 20-дән алып шул 30-га якын программаларда катнаша. Азакынчы елларны инде менә бу пандемия, коронавирус булу сәбәпле бик күп кенә программаларга коррективы кертелде. Чыннан да бүген инде икътисадның тотрыклыгына бик зур зыян килде. Шушы пандемия булу сәбәпле, шуңа күрә инде теге элекке 2-3 ел элек алынган суммаларга караганда быелгы суммалар азрак ким. Ләкин шунысы куандыра, президентыбыз инде бер генә программаны да япмады. Бөтен программа бүген эшләп килә. Һәм инде алар бүген шушы халыкның көнкүреш хәлен уңайга үзгәртергә юнәлтелгән. Юл төзелеше булсынмы, төзекләндерү эшләре булсынмы, ремонт эшләре булсынмы, менә алар барысында да без аның катнашабыз. Быел инде без менә ишегалды программасын дәвам итәбез. Былтыр инде безнең бик күп күләмле эшләр эшләнде, 70 миллион артык. Быел шул 18 миллион чамасы. Без ул программага планлаштырып, быел калган ишегалларын эшләп бетергә планлаштырабыз. Безнең инде шунысын әйтергә кирәк. Без күп еллар элек инде 2-3 ел элек бөтен ишегалларында асфальтлар җәелеп бетте. Майданчыклар эшләнеп биткән иде. Быел инде былтыр һәм быел без инде күбрәк шушы җәюләр өчен тротуарлар,
яңа балалар майданчыклары, әйтик, яңа яктырткычлар куелачак һәм инде кече архитектур формалары дип әйтәбез инде без теге менә контейнер майданчыклары булсынмы, кирелгечләр булсын, менә шушындый форматта без инде һәрбер ишек алдын яхшы стандартка китергә дип өметләнеп торабыз. Менә һәрбер ишек алдына кергәч инде без аның әйтик машина куя торган урыннарына карыйбыз. Безнең инде ниндидер бер стандарт эшләнелде. Ул балалар майданчыгы булырга тиеш, машина кую урыны булырга тиеш, һәм үзенең инде ишек алдының парк или там сквер форматында урыны булырга тиеш. Шуңа күрә әлбәттә менә бу эшләр башланды. Һәм инде өметләнәбез бу елда ул дәвам итәр дип. Менә былтыргы эшләгән эшләрне инде тамамлап бетереп барабыз. Ни кызганыч, халык әле үз яшәгән халыкны без чыгара алмыйбыз. Күбрәк бюджет сферасында эшләгән кешеләребез ишек алдында балчык таратып йөри. Бу инде бик матур күренеш түгел. Ләкин аңа карамастан инде без эшне туктатмадык. Шу балаларыбыз бүген майданчыкларда уйныйлар. Без инде өметләнеп торабыз, киләчәктә әниләре дә, әтиләре дә чыгып, ул ихатасы үзләре хуҗа булып, агачлар утыртып, ул ихаталарны әлбәттә инде матурлап бетергә кирәк дип уйлыйм инде мин. Шулай ук быел стадион паркына кирип киттек. Без тоже зур хыялы инде ул, ниндидер бер әле кул җитми торган майданчыгы иде инде ул. Анда без быел 14 миллионнан артык республика ресурс бирә. Анда шушы паркның бер үске өлешендә башлыйбыз. 2 этапка бүленә торган була инде ул. Алла бирсә, менә беренче этап быел үске өлеше була. Хоккей кортлары һәм ГТО площадкалары куелган җирдә. Икенче елга инде без өметләнәбез, шу мәчет һәм спорт комплексы янында тамамларга дип уйлабыз. Как раз менә 29 көнне безнең шушы паркның нинди булачагын һәрбер кеше килеп үзенең тәкъдимен бирергә мөмкинлеге бар шуңа күрә. Шулай ук быел шифаханәдә эшләр дәвам итәчәк. Анда ремонт эшләре 10 миллионлык тагын бер зур эшебезне башлыйбыз. Безнең инде Аллага шөкер Ташлыярдан килгән чишмәнең суы бүген халыкны тәэмин итә, ләкин ул җитеп бетми. Шуңа күрә инде без яңа проект, зур проектка кирип киттек, Варашпирттан су китергә. Шуңа күрә мөселне чишмә суы белән тәэмин итү эше дәвам итә. Менә быел да без шушы зур проектка кирип китәбез һәм быел беренче су линиясын сала башлыйбыз 8 миллионга. Шуңа күрә әлбәттә бу зур җиңү инде. Күп картлы йортларның ремонтлары инде безнең Пушкин урамында дәвам итәчәк. Мәктәпләрне ремонтлау булсынмы, социаль объектларны ремонтлау булсынмы, менә аларның барысында да без инде катнашып, шушы эшләрне без инде эшләргә планлаштырып торабыз инде. Шуңа күрә эшләребез бик күп. Әле республикадан гына безнең 100 миллионга якын, менә 100 миллионнан артык ресурс киләчәк. Шуңа күрә без өметләнеп торабыз. Монда инде теге юлларны турында әйтмәдем мин, әле именно социаль объектларны ремонтлау буенча әйттем инде. Шулай ук менә иң күләмле эшләр башкарылган мәсьәлә юнәлеш ул инде юллар торышын яхшырту юнәлешендә бездә ел саен күпмедер өлеш юллар ремонтлана, яңалар төзелә. Быел кайсы юнәлешләрдә юллар ремонты, юллар төзелеше булачак? Чыннан да Аллага шөкер, менә азакынчы 3 елны без республика иң күп ресурс ала торган районнарның берсе булдык. Әйткәнемчә инде менә 20нче елны санамасак, 19, 18, 17дә без 3 елга миллиард ярым акча алдык. Былтыр инде ул азрак кимрәк булды. 300 миллион чамасы булды. Ләкин аңа карамастан без эшне дәвам иттек. Шуңа күрә быел да безнең бик күләмле эшләр планлаштырыла. Беренчедән инде без менә Актаныш юнәлешендәге юлны тамамларга ниятлибез. Безнең Усыдан алып Карамал урманына хәтлек юл калган янда 120 миллион сум тәшкил итәргә программа белән инде юл эшләнәчәк, күпер эшләнде былтыр. Шуңа күрә шуны эшләп бетерәбез регенерация белән. Яңа юнәлеш, Азнакы юнәлеше, бу Шуганка юнәлеше дип әйтәбез инде анда. Безнең элеккеге чүплек дип әйтәбез инде шуннан алып Шуганка границасына хәтлек эшләнәчәк. Бу шулай зур проект. Без монда юлны полный регенерация кертеп, реконструкция кертеп эшләнә торган бу эшләр, менә бу 2 юнәлеш зур эшләр. Шулай ук Мөселнең объездной юлында безнең менә училищедан алып кооператив урамга хәтлек бик начар җир инде ул, колеялар ясалып беткән, анда безнең ике яктан тротуар белән кешегә уңайлы булган бик матур итеп менә объездной юлны эшли башладык. Бу тоже безнең инде зур җиңү. Без инде күптәннән ул Мөслим аркылы үткән объездной юлны тәртипкә китергә сорый идек. Менә Аллага шөкер инде ул проектка кирип киттек. Шулай ук Әлмәт юнәлешендә асфальт өстенә асфальт бу Михалка янында эшләнәчәк. Менә шушы юлларны без инде планлаштырабыз быел эшләп чыгарга. Шулай ук Мөслимгә килгәндә, Мөслимнең үзендә авыл эчендә инде безнең күп кенә эшләр безнең инде былтыр эшләнелде. Шул сәбәпле инде безнең быел әллә нинди зур күләмле эшләр юк. Без инде өметләнәбез, менә бу Сабантуйга төшә торган юлны эшләп бетерергә кирәк. Ул аерым программа бар инде, Сабантуй проекты белән, Сабантуй акчасы белән бара инде ул безнең нигә. Без Октябрьский набережный урамына кирип киттек. Зур проектка инде анда безнең шушы су буена төшә торган кешеләргә, җәяүләргә тротуарлар эшлибез инде. Әйткәнемчә инде безнең башка үзара салынган башка проектлардан әле эшләребез бар.
Менә үзара салым дигәнне, үзара салым хисабынан инде эшләр башкарылачак. Бу да хөкүмәт программасы бит инде. Әйе, безнең инде үзара салым җирлегебезгә бик зур файда китергән программаларның берсе, Аллага шөкер, менә авылларыбызда дибез инде бик күп кенә күләмле эшләр эшли алдык. Су кертү булсынмы, юллар ясау булсынмы, яктырту эшләре булсынмы, төзекләндерү эшләре булсынмы, зиратларны чистарту, социаль объектларны ремонтлау, чыннан да менә авылдан шушы халыктан җыелган акчага дәүләтнең ярдәме белән бергә 4 дип әйтәбез инде 1 сум җыелган сумга 4 сум биреп, без бик күп күләмле эшләр эшләдек. Менә азакынчы еллар эчендә генә 200 километрдан артык авыллар эчендә юллар салды. Әлбәттә асфальт түгел, ләкин бүген кыш ташмый торган, сапаги белән дә йөри алмый торган урамнарда гравий түшәлгән, анда бүген йөреп була. Менә Аллага шөкер, менә үрәзмәткә кергәндә шул гравий өстенә реконструкция ясап, асфальтта җәеп куйдылар. Шуңа күрә беренче этапка без инде юлларны күтәртеп, юлларны эшләп, шушы эшне эшли алдык авылларда. Мөслимгә килгәндә дә шулай ук күләмле эшләр эшләнелде азакынчы елларны. Без инде күбрәк үзара салым акчасын тротуарларга, җәяүләргә, юллар салуга җәлеп иттек. Нәрсә генә булса, бүген инде безнең машина приоритетта түгел, җәяүләр приоритетта дип әйтәбез. Балаларыбыз тротуарда иминлеген тәэмин итеп йөрергә тиешләр, өлкәннәребез, яшьләребез. Шуңа күрә без инде күбрәк тротуарлар салдык. Менә азакынчы елларны карасак, 50 километрдан артык тротуар салынды Мөслимдә. Шуңа күрә без быел да бу эшне дәвам итәбез. Безнең инде менә иң беренче ярдәм булып салынган тротуар бик теге начар хәлдә инде ул. Әйтик, менә безнең төзеп килгән Хәләл үзәкдән Полевой урамына хәтлек, ул урамны ике яктан да тротуар белән эшләргә планлаштырабыз. Әйткәнемчә инде менә яңа аэропорт микрорайонына без туп магистраль тротуар эшләргә планлаштырабыз, кешеләргә, җәяүләргә кайтырга. Ул инде безнең мәчет кырыеннан киткән юлны без дәвам иттербез. Ул читтәрәк була инде, киләчәктә инде ул шушы микрорайоннар белән кушылып бетә торган була. Әлмәт юнәлешендә һәм Мөслим эчендә инде безнең әйткәнемчә менә бу Октябрь урамында азрак бер өлеш эшлибез. Яктырткычларны планлаштырабыз яңартырга. Һәм берничә еш алдына инде балалар майданчыгы кайнаштырабыз. 60 авылына, Мөслим эчендә берничә җирдә балалар майданчыклары куеп, бик күп агачлар утыртырга планлаштырабыз. Монда инде безнең республика акчасы да бар, үзара салым акчасы да бер өлеше бар. Һәм инде үзебезнең җирле бюджет акчасы да бар. Шуңа күрә менә Алла бирсә инде шушы көннәрдә без ул эшне башладык. Шушы май бәйрәмнәрендә инде без Алла бирсә бик күп күләмле агачлар кайтырга тиеш безнең питомниклардан, урманнардан. Шуңа күрә без аларны инде утыртырга планлаштырабыз. Шуңа күрә менә әйткәнемчә, күбрәк шушы юнәлештә халыкка уңайлы булган мәсьәләләрне күздә тотып инде без шушы эшләрне планлаштырабыз. Димәк, агач утырту эшләре быел да дәвам итәчәк. Яшел Мөслим проекты. Әлбәттә, яшел Мөслим инде ул булсынмы, авыллар булсынмы, әлбәттә алар яшел булырга тиеш. Менә безгә инде ничектер элек бик хас булмаган ул агач утырту. Инде мал йөри дип чыннан да мал йөргәндер, ләкин менә без шул күрше республикаларны карасак, biz инде анда менә аларның үрнәкләрен күреп кайткан идек. Даже шул авыл эчендә алар агачларны утыртып, аны киртәләп куеп, агачларны урман авылларны яшелләндерәләр. Безгә ничектер ул культура кертмәгән. Без инде авылларның урамнары буш, чыннан да инде бик күп мал тоткан вакытта бәлки ул уңайсыз булгандыр, ләкин инде хәзер кергән бу мәсьәләләргә без инде башкачарак карый башладык. Агач утыртуларны менә хәзер авылларның артларында күп кенә посадкалар утыртылган, посадкалар күтәрелә башлады. Мөслим эчендә без инде 3 ел дәвамында кече посадка утыртып киләбез. Инде бүген 100 гектарга якын инде посадка утыртылды. Адинга вакыт кирәк. Киләчәктә урманчык булырга. Мөслим эченә килгәндә, әлбәттә, бу яшьләндерү эшләрен без дәвам итәбез дип торабыз. Әйткәнчә, менә бу парк, стадиондагы балатагы паркка бер 1000 ярым агач утыртырга ниятләп торабыз. Киләчәктә инде ул җилдән саклый торган бер ниндер ул шунда яшәгән микрорайон халкына бер җил атырган урын булырга тиеш дип уйлыйм мин. Шулай ук Мөслим урамнарында утыртабыз, агачларны планлаштырабыз, яңарту эшләре дә бар, куаклар бик күп кайтачак. Һәм инде менә бу әйткәнебезчә яшел зоналарны булдыру, су буйларында булдыру, шуңа күрә агач утырту проекты дәвам итә. Шуңа күрә инде монда инде теләгән һәрбер кеше катнашып эшләргә тиеш. Ләкин шуны әйтергә кирәк, без агачларны утыртабыз, ләкин аны карау менә быел да бик тупас күренеш булды. Кемдер үз белдеге белән кисә башлады агачларны. Әлбәттә, бу бер ярамый. Әгәр дә бүген ярдәм итәсең килсә, бу җирлекне матур итеп күрәсең килсә, син ярдәм итәргә тиеш. Ул агачка су сибәргә кирәк, аны карап торырга кирәк. Әгәр дә сорауың бар икән, мөрәҗәгать итәргә була яшьләндерү һәм төзекләндерү үзәге нигә Рүзилә Раисовнага килеп һәр вакытта һәрбер агачка инде без игътибар белән карыйбыз. Шуңа күрә ул безнең байлык. Киләчәктә Аллаһның рәхмәте белән инде аның астында күләгә булып, күзебезне ял иттерә торган, күләгәсендә ял итә торган әлбәттә урынчыклар булырга тиешләрдер инде алар. Рамил Хәмзәевич, яз башлану белән өмәләрдә башланып китә бит. Менә төзекләндерү эшләреннән быел аерым тукталып үтәбезме?
Шыннан да ие. Бүген инде эме эшләре безнең башланды. Без инде апрельнең башыннан ук мөмкин кадәр иртәрәк чыгып карларны табып, мин дә рәхмәт итәсем килә халкыма. Бүген чыннан да авылларыбызда, мөселманыбызда бик күп кеше чыгып инде ярдәм итә. Җыештыру эшләре булсынмы, капка төпләрен җыештыру булсынмы, монда инде әлбәттә бик күләмле эшләр эшләнде. Бүген инде шуны әйтергә кирәк, әле күп кенә җирлектә әле халык уянып кына килгәндә, безнең инде бүген 10 көннән артык пылесосыбыз урамнарны себереп йөри инде. Шундый дәрәҗәгә җиттек бүген, Аллага шөкер. Бу инде безнең теге оешканлыкны күрсәтеп тора. Әлбәттә җитешмәгән җирләребез дә күп. Ни кызганыч әле әйтик, кайбер кешеләребез ни кызганыч теләсә кайда чүбендә түгә. Менә быел инде без яңа проектка кирип киттек. Карабыз ничек булыр, ул бик теге мин инде бик куркып кына риза бирдем. Контейнерлар куярга ишгаларына. Ләкин шуны әйтергә кирәк, әгәр дә син ул территориядә үзең хуҗа булмасаң, аны бүген сакламасаң контейнер, әлбәттә ул чүплеккә әйләнәчәк. Әгәр дә без инде вакытында контейнер эченә салып торсак чүпне, ул вакытта ишгалар тәртиптә булыр. Шуңа күрә без үзебезнең хуҗа җирлеккә үзебез хуҗа булырга тиеш. Шуңа күрә инде аны без җыештырып чистартмасак, аны башкача тәртипкә китереп булмый. Шуңа күрә бүген мин рәхмәтле бюджет сферасында эшләүчеләргә, әлбәттә инде аларга узакынчы елларны бик күп күләмле эшләр эшләдек инде без. Сабантуй мәйданчыгы булсынмы, мөслим ише булсынмы, башка агач утырту булсынмы, аларны карау булсынмы, чыннан да бүген авылларыбызда булсынмы, мөслимбез булсынмы, әлбәттә менә шушы безнең бюджет сферасында эшләүчеләргә бик каты таянып, аннан тыш инде безнең менә үзебезнең инженер структуралар эшләүчеләргә таянып, оешма предприятиеләргә таянып, без бик күләмле эшләр эшли алдык. Шуңа күрә менә быел да ул эшләр дәвам итә. Шуңа күрә ничек кенә булса да инде безгә шушы язгы дәврдә бик күләмле эшләр эшләргә кирәк. Чөнки бик зур чаралар алда тора әле безнең. Шуңа күрә менә шушларны эшләп чыксак, инде үзебез өчен дә, килгән кунакларыбыз өчен дә әлбәттә инде җирлегебез матур һәм гүзәл булыр дип уйлыйм. Зур чаралар дигән Рамил Хәмзович, быел бит бездә федераль Сабантуй, татар авыллары Сабантуе да көтелә. Менә бу уңайдан махсус ниндидер планлаштырылган эшләр бармы? Чыннан да инде Сабантуйга әзерләнү түгеләнү чаралары да башланды. Менә әле күптән түгел Шәмсия апаның юбилеен үткәрдек. Менә шушы көннәрдә Фуат абыйның юбилее була. Алла бирсә, безнең бик күп зур делегация килә. Май бәйрәмендә җирлек башлыклары белән менә бу Тукай, тел, милләт сәбәп ниләре 19-20 безнең конференция башлана, краеведларның шушы җирлеккә хас булган, милләткә хас булган күрешмә. Шуңа күрә без эшне башладык инде Сабантуй буенча. Төп чаралар инде безнең планлаштырыла 3 июльдә. Сабантуй аның инде берсе, икесе безнең бик күп кунаклар килеп, шушы җирлегебез белән танышыр дип уйлыйбыз. Без 1,5 делегатларына килә безнең Рәсәй күләм татар төбәкләреннән булган делегациялар килә. Без инде шушы җирлегебезне күрсәтеп, социаль объектларны күрсәтеп, үзебезгә хас булган тормышны күрсәтеп, аларны таныштырып планлаштырабыз. Икесе көн инде зур концерт белән тамаланыр дип торабыз инде ул очрашу. Инде өчесе бәйрәм булыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә инде әлбәттә бик күләмле эшләр, бик күләмле чаралар. Шуңа күрә әзерләнү инде бик күп булды былтыр. Ләкин быел да инде без эшне дәвам итәбез. Сабантуй мәйданчыгында, анда инде безнең менә шушы чарадан башка Лендарт фестивале булачак, Алла бирсә. Аннан соң инде тагын берничә экспозицион мәйданчыкларда төрле теге чаралар үткәрә торган мәйданчыклар әзерләйбез. Шулай ук әйткәнемчә инде зур мәйданны эшләп бетерәсе бар әле, эшләр азрак бар әле, эшлисе эшләр бар. Мөслимгә килгәндә инде һәм мөслим шушы Сабантуйга белән бәйле булган эшләргә килгәндә инде әйткәнемчә шушы яшелләндерү, шу матурлау эшләре булыр дип без планлаштырабыз инде ниләрдән шушы эш мәсьәләләренә килгәндә инде. Шуңа күрә беренче чиратта инде бик күләмле эшләр эшләнде. Хәзер шушы эшләрне безгә инде тамамларга гына кирәк. Менә күләмле эшләр бассейн тирәсендә бара, башка тирәләрдә мәйданчыкларда бара. Шуңа күрә безгә инде менә шушы булган көчебезне туплап, һәрбер кеше әлбәттә катнашып, һәрбер кеше үз өлешен кертә алса, ул инде бәйрәм 1 көн була, 2 көн була, ләкин бөтен эшләгән Аллага шөкер үзебезгә кала. Киләчәктә инде бу безне җирлегебезне тагын да матур, тагын да гүзәл итеп күрсәтергә бер этәргеч булыр. Инде Сабантуй чарасына килгәндә бер яктан ул мәшәкать булса, икенче якта әйткәнемчә, мөслимнең инде бүген күбрәк шушы милләтебезгә хас булган гореф-гадәтләре белән, теле, дине, милләте белән яшәргә бер этәргеч булыр дип мин уйлап торам. Шуңа күрә әлбәттә инде бу безнең өчен тагын бер баскычка менеп, үзебезне күрсәтеп, тормышны алып барырга бер этәргеч булыр дип уйлыйм. Рамил Хәмзович, планлаштырылган эшләрне барышта уңышлы башкарып чыгарга насыйп булсын дибез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бездә кунакта район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala her birimizge de bu dünyada bire şuşunday vakitlar, şuşunday mezgiller, hem şuşunday vakıgalar. Kaysaların biz ütüp, nindidir bir neticege kilirge tiyişmiz. Hem mine şuşu neticege kilu, hem nindidir bir fikirlev, bizni kilesi turmuşka belkim hatta münasebetini de özgertirge mümkün. Hem mine şuşunday vakıga, hem mine şuşunday Allah-u Teala'nın birgen bizge bülegi, kaysısı kile bizge yılga bir gine tapkar, ol da ise Ramazan ayı. Ne işinsin bu? Allah'ın bülegi. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala şu ayını bizge özünün faziletliğini bire. Bizge özünün rahmetin iriştire. Hem şu ayını Allah-u Teala bizge bir tünni birdi. Kaysısında eğer de biz dua kılabız iken Allah-u Teala onu kabul edecek. Kaysısında biz izgilik işliyiz iken, secdede uzdırabız iken, zikir tesbihde uzdırabız iken, şu şetin layıklı bula dedi, min ayga, ham ultinni Allah-u Teala atadı Leyletul Kadr, Kadir kişesidir. Hem dürüstten de mene şu ayını Allah-u Teala kaldırdı Ramazan'ın ahırgı 10 tünlerinde. Hem şu 10 tünlerinin hatta bizge tağında jingileytti. Ol da ise 90'larında. Hem izlegiz deydi 90'larında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tünni, hem tırışığız deydi şu tünni izgilikte, duada, zikirde uzdırırga deyip Allah-u Teala hem özünün sürekli Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müracaat etti. Hem Kur'an-ı Kerim'de hatta Allah-u Teala tulayın bir sure indirdi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şahr. Dürüstlükte biz onu indirdik. Olda ise Kur'an-ı Kerim'ne dimine şu kadir kişesinde. Hem kadir kişesi, kadir tünü hayırlırek min aydan dibeytti. Emin ay yakınşa cemaat ol 80-82 yıl oylap qarayıq. Mine şu tünni bir izgilik kılabız iken biz 80 yıl boyu izgilik kılgan kibik bulabız. Birer neydi hayırlı iş işliyiz iken, gıybedet kılabız iken biz 80 yıl boyu gıybedet kibik kılgan kibik ecir sual alabız. Hem şunun için cemaat azraq uylanıyıq. Azraq mine bu Allah-u Teala'nın bizge buşlay birgen mümkünçilikleri bilen kullanıyıq. Hem özümüzün mağişetimizge, özümüzün turmuşumuzga mine şu Ramazan ayında bigrek de ahırgı 10 günlerinde, tünlerinde dağın özümüzün turmuşumuzga göz salıyıq. Nişik yaşayım min bu turmuşta? Mine indi uzap gitti 30, 40, 50 yıl, belkim 60, belkim 70, nişik uzdı mine şu yıllar? Nindi ameller kıldım min? Nindi izgilikler kıldım min? Nindi derecelerge eriştim min? Kişiler aldığında gana tügel, Allah-u Teala karşında nindi derecege eriştim min? Deyip özümüzge sırav berek. Hammine bu Allah'ın bülegin yuğaltmayık. Alırga, tatırga tırışık. Hem eğer de biz mine şu ayını, mine şu yılga bir gine kile tırgan ayını uzdırabız iken hayırlı amel bilen, hayırlı işler bilen, iftar kıldırular bilen, izgilikler bilen bilik, onun neticesi bulacak. Hem belki mine şu Ramazan ayı idir indi bizge kilgendir. Allah-u Teala inşallah bizni şunda kirtkendir. Belki özümüzün dünyamızını özgertirişin. Belki mezrek dünyamızga qaraşını, ailege qaraşını, bağlarımızga qaraşını, Rabbimiz Allah-u Teala'ga qarata qaraşını özgertirge gerektir cemaat. Mine bunday soravlarını Ramazan ayında köbrek özümüzge berek. Köbrek hayırlı ameller kılga tırışık. Kaldırık gerekmegen sözlerini.
Калдыры кирәкмәгән гайбәтләрне, калдыры кирәкмәгән җирләргә баруны һәм начар булган, хылыксыз булган әдәп әхлагыбызны, тәрбияләребезне калдырыйк. Хәерле рәвештә, матур рәвештә ошбу бер булган елга килә торган Рамазан айларын уздырырга тырышыйк. Субханакаллахумма бихамди, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейхи. Знакомый звук? Большая перемена снова в деле. Помнишь, что было в прошлом году? В этом еще круче. 12 направлений, где ты можешь проявить себя. А вот что тебя ждет. Путешествие мечты, обучение в лучших российских вузах, призы для твоих учителей и целый 1 000 000 рублей. Дело за тобой. Заходи на наш сайт. Большая перемена началась. Эш эзлисеңме? Безгә кил. Кәрәз элемтә салоннарына сатучы консультантлар кирәк. Безнең адрес: Мөслим авылы, Пушкин урамы, 50-нче йорт. Телефоннар: 8 800 670 06, 8 903 398 66 28. Мы все хотим стать успешными. Решить самую сложную в мире задачу. Жить так, чтобы захватывало дух. Всегда быть первым. Стать тем, в ком нуждаются тысячи, и дарить им надежду. Но всего этого может не быть. Научите ребенка безопасному обращению с огнем. Спасем наше будущее вместе. Күктән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Беймәле җып-җимайга кулым сузып тотар монда. Аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда әфәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат бейим җып-җимайга карап. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+.